MTV. Яңа ел яңалыклар белән башланса, шулай ук дәвам итәчәк дигән гыйбарә яши. Татмус ТВ каналында моңа тугры кала. Сезне яңалыклар белән шаккатырып, шатландырып торырга без әзер. Без дип әйтүем ялгыш түгел. Мин, Динә Валиева, бүгеннән Татмус ТВ каналында сезне сәламнәрмен. Татар эстрадасының кайнар яңалыклары белән таныштырып, премьераларны һәр якшәмбе тәкъдим итәргә вәгъдә итәм. Хәерле кич, дуслар! Озын узакка сузмый тапшырубызны башлыйк. Яңалыкларым, әйтәсе сүзләрем бик күп. Әле моңа өстәп, Мөнир Рахмаев белән шәп репортаж күрсәтергә дә ниятлим. Киттек! Элвин Грей Таиландта, Айгөл Бариева Мексикада ял иткән арада, Алсу Фазлыева азатсыз гына Дубай якларын ураштырып кайткан. Дус кызым белән тәвәккәлләдек тә билетлар алып, Берләшкән Гарәп Әмирлекләренең матурлыгын күрергә очтык дип сөйләде Алсу. Юк, Алсу белән Азат ачуланышканнар икән дип уйлый күрмәгез. Тормыш чәчәген ял итәргә дип Азат үзе җибәрә. Бик шәп булды. Җаным, тәнем белән ял иттем. Су салкынча булса да, диңгездә дә кыендым. Дубайның тарихи урыннарында да булдык дип сөйләде Алсу. Берничә көнгә генә сузылган әлеге сәяхәтебезне зурлап сөйләделәр инде. Бернинди кыйммәтле кунакханәдә дә тормадык, гап-гади отельдә яшәдек дип тә өстәде Алсу. Ял итүчеләр, безнең Татарстаныбызда буран, җылылыкны чемоданнарга булса да салып алып кайтыгыз әле, бергәләп җылынырбыз. Күзләрен карасын бигрәк сагындырды, ачкыннары йөрәктә уттай яна. Җилләренең җитте җигеп җилкәннәренә, очам синең яныңа. Җилдә, буранда мин берәсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Җилдә, буранда мин берәсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Диджей Радик шул кадәр музыкага гашык кешедер дип уйламаган да идем. Беләсезме нишләгән? Уен кораллары алыр өчен Германиягә кадәр киткән. Ул гитара белән барабан бар җирдә дә бердер бит инде дип сорагач, кире кагып юк дип җаваплады. Гастроль турларына әзерләнү сәбәпле Европаның иң зур уен кораллары кибетенә бардым. Ул Кöln шәһәрендә урнашкан. Анда сатылучы гитара, барабаннар сыйфатлы. Беренчедән, безнең кибетләрдә алар оригиналь да түгел. Икенчедән, күпкә кыйммәт дип ачуын белдерде җырчы. Уйлап карасаң, Радик, билет бәясенә киткән акчаны кушып, аларны интернет кибетләр аша кайтарсаң, уңайлырак буласы булгандыр. Ярар. Җырчыларның үз кагыйдәсе, уен коралларын яхшы хезмәт итсен. Үсеп җиткән яра, бүген бездә гөрләп туй бара. Матур өстәлләр корылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре. Күңелләрен җилкенедерә, әше сүзләре. Үсимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Вәгъдә биреп балдар киеп, канатланып очтылар.
Бу атнада топ клип хит-парада алып баручысы татар эстрадасына яңа сулыш ырыга тырышучы Лилия Хайруллина туган көнен билгеләп узды. Ул үзенә бик зур бүләк ясап Ышандырма исемле композициясенә клип төшергән. Аллага шөкер, съемкаларда озакка сузылмады һәм барысы да мин теләгәнчә булды дип сөйләде ул. Клип съемкалары 2 көнгә сузыла. Беренче көнне Лилия биючеләр белән студиядә мәшгульсә, икенче көн тулысынча клипның сюжетын ачуга юнәлтелә. Мин биергә яратам, айруча хип-хоп стиленә өстенлек бирәм. Шуңа күрә махсус хореография төркеме белән бию өйрәнеп, рәхәтләнеп биедем дип көлде җырчы. Лилия шунысын да искәртте. Әлеге клипне ул җыр яздырганда ук күрә. Тормышның матур якларын гына түгел, күңелсез мизгелләрендә чагылдырырга тырыштык диде ул. Нәрсә килеп чыгасын тиздән күрербез. Көтәбез, Лилия, премьераны көтәбез. Dumanlarda uygarın şu Allah Kötmeyim deysen, kulağına vermeysen Ülkenlerge yürek koymayayım deysen Söyün, ütte, diyep ışandırma Işanasın, benim berdekini Kanatlarımı verip koyurma Məhəbbətlər başımda Ölməyim Işanasın da Gelməyim Işanasın da Işandırmasın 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 Gelməyim Işanasın da Gelməyim Рөстәм Асаев 2 көн дәвамында бер туташ хакында уйлап, гел аны күз аллап йөргән. Барысы да TMTV Production коллективы аркасында дип көлде җырчы. Баксаң, моның сәбәбе 7 ел чатында клибының съемкалары икән. Җырымны тулысынча ачып, аңа ятышлы сценарий язылды. Сценарий буенча мин гашык булган кызым белән очрашам. Һәм анда безгә хисләрне күз аша гына күрсәтергә кирәк иде. Артык тырышып ташлаганмындыр инде. Актрисаны оныта алмый йөрдем. 2 көн күз алдымда торды дип сөйләде Рөстәм абый. TMTV Production коллективы белдерүенчә, клип инде әзер һәм тиздән зәңгәр экраннарга да чыгачак. Без исә әлегә аның кыскартылган вариантын карап китик. Қалдым мен 7 ел шатында Узган атнада гына Илсия Бадретдинованың урланган урындыгы хакында сөйләсәк, бүген аңа тәкъдим ясаулары хакында әйтмичә булдыра алмыйм. Концертларының берсендә Илсиягә сәхнә янына чыгып, кияүгә чыгарга тәкъдим ясаганнар. Мен шул принцип белән яшим дә име, минем бар име, яшәүдән дә кешеләр ярата торган кешем име, ну мен аңа башта ук әйттем. Мәйтәм минем яңадан бер яраткан кешем бар, Илсия Бадретдинова име. Әгәр көнләшмәсәң генә без бергә булырбыз диде. Беләсең бу нәрсә диде. Мин дә аны яратам, әгәр дә ул сиңа чыгарга риза булса, шул бергә торырбыз диде. Әлегә Ират белән Илсиянең беренче күрешүе генә түгел икән инде. Илнурны мин хәзер танып беләм. Ул елда концертларыма килә һәм ел сайын махсус миңа багышлап матур шигырь иҗат итә. Быел да чираттагы иҗат җимешен матур фото кагазда бастырып, рамкага куеп алып килгән иде дип сөйләде җырчы. Мәхәббәтең күңелеңә сыймаса, шулай аңлатырга кирәк, булдырган абый. Кадерлесе идем кадерлемнең бәхетемнән
Yazmış günleşti yalgızlıktan, canım üşügende жылы itip. Миңа өндәштең, мин жылыга, шундый мохтаҗ идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә, башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Мин жылыга, шундый мохтаҗ идем, арган иде. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә, башым куйдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Әлмәт Татар дәүләт театрының әйдәп баручы актрисасы, матур тавышы белән күпләрнең күңелен яулаган Мәдинә TMTV Production коллектив белән вакыт җитмәде җырына клип төшерде. Азнакайда яшәп иҗат итүче Илгизә апа Гарайшинаның интернет челтәрендә вакыт җитмәде шигырен укып җаным асты өскә килде. Җитмәсә, әнием авыр хәлдә хастаханәдә ята иде. Менә шул вакыт күңелдә үзәгем өзелеп көй туды, дип искә алды Мәдинә әлеге җырның тарихын. Шушы халәттәге кешеләр адым сайын дип истәде ул. Әлеге клипның тулы версиясын бергәләп карыйк. Вакыт җитмәде, күңелеңне тыңлар өчен. Вакытымны ник соң бераз сарыф итмәдем. Яргаланган кулларыңа башым салып сыенырга. Вакыт җитмәде, нигә микән димән, исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем. Тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде. Дөнья кудым һаман эшкә чаптым, аңа карап эшем бетмәде. Бетмәс эшем ташлап утырып, яннарыңа хәл сорарга. Вакыт җитмәде, беләм
Торган чакта синең битләреңнән яшрак үпмәдем. Тормыш баскан ябагыңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде. Кичеренкей, вакыт җитмәде. Татар эстрадасының буйдак егетләренең берсе сәхнә шикерткәсе Мөнир Рахмаев белән кызыклы әңгәмә вәгъдә иткән идем. Дамир Зинатуллинның әлеге репортажын карар вакыт килеп җитте. Мөнирнең серләрен, шәхси тормышның караңгы урыннарын беләсегез килсә, якын арада Татмус ТВ каналыннан аерылмагыз. Репортажны карыйк. Сәлам дуслар, шоу-без командасы бүген сноубордта шоурга килде һәм инде үзе белән чакырды. Татар эстрадасының популяр артисты буйдак егете, ул да булса бик актив энерджайзер егет, ул да булса инде Мөнир Рахмаев. Мөнир, сәлам. Сәлам, брат, сәлам. Аллага шөкер, менә бик шатсыз күрүгә. Әзрәк кенә менә спорт белән шөгыльләнәбез, гастрольләр, ял итәргә кирәк тә, шулай дип уйлыйм мин. Ял итәргә кирәк. Менә карап торсагыз, менә бик күп халык йөри. Беркем дә юк. Хәзер сноубордын салдырабыз. Обычный гади чаңгыга бастырабыз. Булмый икән булай, булмый инде булмагач, сабалар татымагач. Менә шулай. Әйдәк, дустым, хәзер. Шундый рәхәт. Әзрәк кенә ял итеп алыйм әле. Мөнир, сөйләп җибәр, нишләп ятасың, нинди яңалыкларың бар икән? Нишләп ятабыз инде? Хәзер әзрәк кенә ял итәм дә, эшлим дә. Ну, күбесе әйтә, менә Мөнир эштә, менә 42 көн мин эшләдем көн саен. Менә әле генә хәзер бүген
Кичәдә эшләгәнем. Менә Әлмәттә булдым 2 көн. Әтиәнедә. Һәм инде 42 көн эшләдем. 2 көн өйдә Әлмәттә яйттым. Менә кичә генә эшләдем. Бүген менә монда килдем. Әзрәк кенә мотор гына итеп сноубордта йөрдек. Бик күңелле булды. Үземә дә ошады. Күптән 20 ничек күптән күптән басканы юк. Менә син үзеңә дә ошады дип уйлыйм. Армыйсыңмы менә мондый ритмнан? Юк, мин армыйм. Чөнки мин тормыш иптәшем дә юк, мин бер үзем эшлим. Менә үземә дә шундый программа койдым эшләргә. Табылыр дип уйлыйм. Пока инде көн сайын эшлим, эштә яңа хәзер 2 ай алла берсә мин хәзер бөтен эшкә биреләм. Мин бөтен үткән елда Апипашо белән бөтен Апипашо ай сайын Апипашо турында уйладым, эшләдек, конкурслар булды безнең төрле шәһәрләрдә. Хәзер инде 2 ай мин клиплар яздырам, яңа җырлар яздырам. Бик күп уйлар, башта яңа проект ачырга, алла берсә Showtime TV каналда. Димәк, менә Апипашо белән башка калган эшләр белән шөгыльләнеп, үзеңнең иҗат юлың әзрәк кенә теге артта калган кебек. Әйме, минем синең белән күрешкәч сорыйсым килгән иде. Әллә урыс эстрадасына яисә татар эстрадасын калдырып китергә уйлаганмы икән, әллә Мөнир Рахмаев дип. Калдырмыйсыңдыр бит? Юк, мин калдырмыйм. Мин дип уйладым, әзрәк кенә югалырга кирәк. Бер айга яңа костюмнар, яңа стильләр, образ кала инде, яңа стильләр чыга. Менә әле хәзер 5-6 костюм тегәләр миңа яңа костюмнар, клиплар төшерәм алла берсә. Бик күп эшләр алда инде, һәм инде Мөнир Рахмаев ул кешеләрне ел сайын шаккатыра. Менә Мөнир Рахмаев ул калачак, Мөнир Рахмаев ул булачак. Менә шулай. Әйтермен. Шаккатыру дигәннән Мөнир менә хәзер Мөнир Рахмаев безне шаккатырсыннар ничек булса да. Шеш тараш хәлгә йөрим мин. Анда инде минем бер якын дустым Роза исемле кыз, ул миңа инде бөтен белән ясый инде. Шешләрем калмаса да, юк шешләр бар анда. Анда рассады гына калды. Хәзер син моны яшермисең инде. Элек әзрәк кенә теге яшерәйин кебек. Яшермим. Анда шеш бар, белә бит. Булай тирәле. Балай тиргә белә. Юк, шәп достар, ничә инде, шулай инде. Нәрсә генә ясамадым. Капсулаларында шампуньнар тегесе бысы бөтен бер ясадым да бесполезно. Шулай итеп әйтәм. Гены. Менә әйтәләр бит, менә әтидән, бабайдан килгән әйберләйме, шуңа күрә ялап тормыйсың. Юк, ялап тормыйм. Шундый Мөнир Рахмаевны да яраталар, шуңа күрә кызлар. Юк, Шаккатыра башладың, әйдә шаккатыруны дәвам итин алайса. Шаккату, әйе, тагын бер шаккату. Мин ясыйм педикюр, маникюр. Миңа күчеп утырыргамы, яисә утырып калсам да ярыймы? Юк, нишләп утыр. Бу әйбер, хәзер күп егетләр, күп зур абзыйлар ясыйлар педикюр, маникюр. Бу бит инде нормаль әйбер. Кемдер әйтә инде бу ничек инде син нәрсә? Егет кеше буларак, син зәңгәрме әллә? Шулай әйтәләр бит. Юк, шунапта мин ясыйм. Хәзер инде башлана, хәзер күбесе әйтә, менә Мөнир, син нәрсә, тегесе бусы. Юк, шунапта мин әле генә үземә яңа ачылыш ясадым. Шулай бит булай, димме? Яңа ачылыш үземә ясадым. Мин бу яңа релакс үземә. Менә мин күп эшлим. Бер көн мин менә шул әйберләргә вакыт бирәм. Менә киләм, салонга киләм дә. Стрижкалар ясыйм. Сакалларны матур итеп, монда ясыйлар, прическалар тегесе безәйме, һәм инде педикюр белән маникюр. Бу әйберләргә үтә, анда 4-5 сәгать кирәк инде. Син әлеге процедура турында хәзер яшермисең. Ялмыйсың теге? Ялмыйм, бөтен әйберләр турында сөйлим. Кыйбатмы соң менә? Дөресен әйтәләр, кыйбат процедуралармы? Кызлар өчен ул инде белмим, бәясе күпмедер, ә егетләр өчен кыйбатрак микән? Әйберләр, коллар, аяклар, педикюр, маникюрлар, һәм инде анда инде прическалар, бородалар, сакаллар, тегесе бусы инде чыга 8000 инде общий, 8000 чыга. 2 атнага бер мәртәбә. Синең өчен бу рәхәт, нормаль күренеш. Әйе, мин рәхәтләнеп яйтам. Чөнки мин бер үзем, әпә шул турында әйтермен, мин бер үзем, мин үземне яратам. Шуңа күрә мин үземә бер нәрсә дә жәлләмим. Менә шулай.
Менә син инде икенче тапкыр минемчә әйтеп уздың, мин бер үзем дип әйме. Әле һаман да үзеңә яраткан тормыш иптәше табып булмыймы, эзләмисеңме, яисә ничек ул синең менә шәхси тормыш ничегрәк? Әле йөргән кызым юк. Мин бер үзем авыр. Табырга хәзер бик авыр. Чөнки аларга акча кирәк, машина әйбәт кирәк, бизнес әйбәт булсын дип әйме, менә алар менә шулай торып. Хәзер Синдә бит булары бар, машина бар, акча бар, бизнес әкрен генә бар. Бөтен әйбер бар, Аллага шөкер. Бәлки мин үзем турында әйтәсем килә, мин таләпчән һәм хәзер менә яшь белән мин бара ничектер ни кызлар белән бик ни шулай торып аларны тотам. Миңа кирәкми. Әйтәләр бит хәзер шундый модный сүз бар, чайка. Әйтәләр бит. Хәзер бик күп шундый кызлар, шанта гафу итегез кызлар. Ну, ул шулай әйтәләр инде. Әйме. Бик авыр табырга кызлар әйтә, менә әйбәт егетләр юк, без әйтәбез әйбәт кызлар юк. Менә нишләп менә яшьләр хәзер тормый. Чөнки алар башта чыгалар кияүгә. Аның машинасы бар, бизнес бар, бөтен бер бар, әйме. Аннан соң ну бар бит инде ак юлы бар, кара юлы бар әйме. Монда инде ак юлы бара да, монда бер көнне Авыр моментлар башлана инде, әйме. Кызлар шул моментка карап, бу бит нәрсә, бу бит инде пешмәгән бәрәңге. Һәм инде ташлыйлар егетне. Бит егет белән шул юлларны үтәргә кирәк бергә. Алар аңламыйлар, менә шулай итеп ташлыйлар. Ну, шулай бит дип уйлыйм мин. Белгәнемчә, синең таләпләрең зур икәнен беләм. Син куркмыйсыңмы менә бу таләпләр белән ялгыз калырга, гомергә кеше тапмаска? Мин үзем белән булу килештем. Булса булыр, булмаса булмый. Бөтен менә эшләгән акчаларны, бөтен әйберләрне инде, квартираларны, машиналарны минем бит бар племянниклар. Шуңа күрә мин аларга бирермен. Димәк, хәзерге мизгелдә син артыннан йөрерлек кыз әле гомумән юк. Андый кыз язмады да, очрамады да, булмады да. Булмады. Юк. Кызганыч. Мине хәзер кызлар, алар мине шаккатырмыйлар. Алар мине шаккатырмыйлар. Чөнки мин бөтен берне күрдем. Беләм нинди кызлар бар. Бәлки мин нәрсә турында уйладым. Хәзер күп артистлар шоу бизнеста, менә Киркоров, менә Киркоров, Галкин, әйме. Алар бит шул эко ясарлар бит балаларны менә шулай торып әйтәләр суррогатная мать. Шундый табырга да шундый ни бала ясарга. Чөнки үзем баланы үстертәм, үзем аякка күтәрәм, монда һәм инде мозганы беркем дә ашамый. Син моңа дөрестән дә әзерме? Яисә бу синең теге безнең өчен генә әйтә торган сүзме? Бу дөрестән дә мин шул әйбер буенча мин әзер, чөнки балалар алар рәхмәтле булырлар. Тормыш иптәш ул рәхмәтле булмый. Алар бит инде ничек әйтергә була, алар бит күбесе мужикларына ни шулай хөрмәт итмиләр, аларга акча гына бир. Тегесе бер машина аларга, тегесе аларга, монда балаларга бөтен берне мин бирәм. Һәм алар инде мине картлык көннәрдә дә инде алар мине карашаклар. Хатын, бу фикерең синең закка сакланыр микән? Яисә бәлки бер чибәр, сиңа туры килә торган кыз очрап, беркем дә ошамый. Җап тора ошый. Менә ничектер менә егет кеше буларак табигатькә каршы килеп булмый. Егет кешегә бар инде күңелле, анда яйтабыз, анда күрешәбез, бар инде кызлар. Анда йөрибез свиданияларга бит әйтәләр бит әйме. Менә һәм инде бәлки күңелемә кергән кыз юк вообще. Юк. Ошамый. Ничектер ошамый. Әлеге ситуация синең җырларында шагылыр микән? Чыгалар. Чыга бу җырларында чыга. Шул турында мин җырлыйм. Артист кеше белән син гаилә кырырга теләмисеңме? Чөнки артист кеше синең кебек концертлар турында уйлый, эш турында уйлый. Теләмисең? Юк, теләмим. Чөнки конкуренция. Юк, конкуренция түгел. Чөнки мин беләм нинди артистлар. Мин беләм нинди кызлар артистлар. Начарлармы ни? Ну, күбесе начар. Менә шулай. Шул турында күбесе әйтми.
Чөнки безнең без бит инде ни кырк алдында ярамый, тегесе бусы, матургынны әйттереп. Юк, мин әйтәм. Мен әйтәм, чөнки мин Мөнир Рахмаев. Хәзер мин әйтәм, менә 10 ел эстрадада мин постоянно әйтәм. Ничек бар, мен шул турында әйтәм инде. Конкуренция безнең бик көчле конкуренция. Беркем дә концерттан соң сиңа әйтмәй, менә сиңа алкышладылар, сиңа чәчәк бирделәр, беркем дә әйтмәй. Молодец, Мөнир. Дамир, әйбәт җырладың. Беркем дә әйтмәй. Әйтсәләр, бу лесть полная. Беркем дә сиңа әйтмәй. Менә ни, алар бик күп завистниклар бар. Бик күп көнләшүчеләр бар. Бик күп. Бөтен эстрада көнләшү. Синең эстрадада гомумән дуслар юк димәк. Минем дуслар юк эстрадада. Дуслар юк дисең, ә менә ЭПП шоуга килгәндә Ландыш белән бергә эшлисез һәм карап торам сезнең мөнәсәбәтләр шундый Бизнес бу эш. дуслар кебексез. Дуслык түгел инде. Дуслык түгел. Бу просто эш. Ни өчен Ландышны сайладың? Ни өчен Ландыш белән эшли башладың? Безнең җыр шундый бар, АПП Баз кызым, АПП без шул ясадык. Чөнки ул танцевал проект номинациясендә татар җырында алды бит, әйме? Ул минем белән ничектер менә шулай торып ни. Ул үзе дә эпатажный, үзе дә шулай торып киенә. Төрле костюмнар шул турында күбесе әйтә, сөйләшә. Үзем дә мин шундый. Ә сезне менә бәлки кайсы бирләре белмидер, Ландыш бит инде аның тормыш иптәше бар, ләкин дә концерттан соң килеп яисә гомумән сезне кавыштырмадылармы? Мөнир Рахмаев Ландыш белән бергә. Юк, мин Ландышны хөрмәт итәм, ул аның 3 баласы бар, тормыш иптәше Фәрит Романович Таишев бар әйме. Юк, безне аралаштыра эш. Бер нәрсә. Бер нинди күп кеше әйтсә дә, менә Мөнир. Мин башта бит йөргәнем, Венер Ганиев белән йөргәнем. Ул мине ташлады. Ул хәзер Данир Сабир белән йөри. Ашы киләме? Юк. Аннан соң мине ташлагач, мин бит тагын бер кызны таптым, тагын бер блондинка, Хәмдүшкә. Менә Хәмдүнә белән без бик күп йөрдек бергә, йөрдек бергә. Бергә булды. Хәзер ник йөрмисезме ни? Вот, Йөрисезме юкмы хәзер? Әйтеп бир инде. Юк, йөрмибез. Сагындырамысың? Юк, ул мине ташлады, ул хәзер Вадим Захаров белән йөри. Шуңа күрә мин хәзер бер үзем. Кемдер әйтә, нишләп Ландыш бар бит? Ул Ландышның тормыш иптәше. Мин бер үзем. Син үзеңне эпатаж җырчыга кертәсеңме? Кертәм. Ни сәбәпле? Биегәнгә, образга мин бер үзем. Һәрбер җырчының үз образы булырга тиеш. Минем образ бу минем образ. Мөнир Рахмаев. Мөнир Рахмаев та беркемдә дә кабатлай алмый, менә пародиялар бар. Салават, Грей, әйме, менә Уразова. Пародиялар бик күп, вообще бик күп пародиялар хәзер менә пародияда мин шулай дип уйлыйм. Хәзер пародияда Салават Закевич, аннан соң Айдар Абыгалимов, Грей, Нафкат Нигматуллин, Финас Гамова һәм Мөнир Рахмаев. Менә шулай торып, менә мин пародияда, пародия булса, бу уңышның бер өлеше. Мөнир, менә синең сәхнәдәге образыңны бәлки кемнәрдер яратып бетермиләрдер, һәм алар синең белән якыннан танышкач, фикерләрен үзгәрткән чаклары булдымы? Күбесе фикерләрен үзгәрә, фикерләре үзгәрә, күп кешеләрне, күбесе мине яратмый. Танышкач Алар Мөнир. Синме бу? Бик әйбәт кеше. Карале. Менә, ничектер менә шулай күбесе әйтәләр бит менә, мин шундый образ бит әйм, менә шундый. Карашларым тегесе күбесе менә әйтәм, о Мөнир баран күтәреп йөри тегесе. Юк, мин шунда мин шундый кеше түгел, мин бөтен әйбер менә минем бар әйме менә то что менә ничек әйтәләр бит менә минем
эшем дә бар, машинам бар, квартирам да бар, үйім да бар, бөтен бер бар, Аллаға шүкір. Бу бөтен берне мин үзем алдым. Үзем эшләп алдым. Укып алдым, эшләп, 2 көн сайын эшлим. Ничектер менә күбесе шулай итеп әйтәм, менә шунда ни. Юк, мин шунда түгел, мин үз көчем белән бөтен берне алдым үземә. Миңа бер кемдә дә әни белән алар миңа ярдәм итмәде. Мин бөтен берне үзем алдым. Шуңа күрә мин шулай бер белән мин горурланам. Рәхмәт Алла Тәгаләгә миңа исәнлек саулык бирә ул. Аллаға шөкер, рәхмәт аңа бик зур эш бирә миңа, менә шулай торып мин бик шат. Менә популяр булу өчен нәрсә эшләргә кирәк икән менә? Үз өстендә күп эшләргә кирәк, дөрестән дә әйтергә була. Моңлы тавыш булырга тиеш, тембр булырга тиеш, образы әйбәт булырга тиеш. Образ әйтәләр бит, бу беренче бер уңышның беренче өлеше. Менә булса образ бөтен бер булачак, һәм инде бер җыр кирәк. Бу җырдан соң бөтен юлың ачыла инде. Безнең эстрада киенергә, безнең эстрадабызда күп артистлар әйбәт киенмәй. Дип шулай дип. Хатын-кызлар арасындагы киемнәрме, яисә егетләрдә? Хатын-кызлар арасында һәм инде егетләр арасында инде. Син менә үзеңә ошамаса ул кием барып әйтә аласыңмы? Кара әле, бу киемең бигрәк матур түгел дип. Әйтәм, менә бу кием сиңа ничектер килешми. Ачуланышкан, әрләшкән моментлар булдымы? Кәләделәрме сиңа? Күрә мине күп артистлар яратмый. Мине яратмыйлар. Кем белән икән бәлки? Син монда хәзер безгә әйтерсең. Кем белән? Мин хәзер сезгә сөйлим, менә Сават Миниханов турында сөйлим. Менә 2 ел үттеме, 3 ел үттеме, ул миңа, мин алдым үземә бер пиджак алдым, XL-дә бер пиджак алдым. Бер аймы, 2 ай үтәме, үтәдә монда ни? Миңа яза Миниханов, Сават Миниханов. Мин бу фотка, бу пиджакта инде Инстаграмга куйдым, интернетка куйдым инде, миңа Сават Миниханов яза. Син нишләп минем шикелле пиджак үзеңә алдың? Миңа шулай итеп язды инде миңа. Мен әйтәм, нишкенде. Мин башта анда, күрдем инде. Мин башта күрдем аның интернетта инде, аның фотосын, менә шул пиджакта. Мен әйтәм, яра, алды үзен. Мин аңа шалтыратмадым, язмадым шул турында. Ул миңа язды шул турында. Мен әйтәм, нәрсә әйтәм. Мин алдым. Син инде бу пиджакны инде ни киеме? Килеп әйтте дип уйлыйм, бәлки килеп әйтте дип уйлыйм шулай, әйме? Хәзер танылыр өчен талант та кирәкми, бары тик акча булсын дип әйтәләр. Моның белән килешәсеңме? Акча булса, килешәм. Чынлап та менә акча булса, чыгарсың. Акча булмаса, талант булырга тиеш шундый. Шундый талант булырга тиеш. Димәк, синдә шундый талант булды. Мин күбесе әйтәм, менә син менә сәхнәгә чыктың. Бу минем талант. Шулай итеп чыктым мин. Мин бер тиен дә түләмәдем. Мин үз талант белән дә чыктым. Кастингта катнаштым. Барс медиа компаниясе ел сайын кастинг үткәргән Йолдызлар фабрикасы. Менә шул Йолдызлар фабрикасыннан мин чыктым. Мин бик зур рәхмәтләрен әйтәсем килә. Барс медиа компаниясына, Венера Ганиева бик зур рәхмәт. Һәм инде үземә рәхмәт. Үзем тырыштым, үзем чыктым сәхнәгә. Хәзер акча булса, чыгасың. Акча булмаса, талант булырга тиеш. Талант булмаса, акча булса, чыгасың. Талант булмаса, акча булмаса, чыкмыйсың. Юк, чынлап та. Менә фонограмма белән җырлаган бармы, фонограмма астына кушылып? Бар. Кайчан? Күбесе әйтә, менә мин фонограмма җырламыйм. Күп артистлар җырлыйлар. Халык шул турында әйтә бит. Молодец, шундай бит җырлый. Хәзер фонограммаларда бик шундый профессиональный ясыйлар. Студияда яздыралар. Шундай вариантта, шундай ни, анда тын да бар, анда бөтен шундай тавышлар да бар. Шундай шулай итеп яздыралар һәм концертта куялар. Синдә бармы дип? Бар. Син күбрәк фонограммага җырларга яратасыңмы, яисә үз тавышың белән? Дөресен әйтермен. Күбрәк фонограммага җырларга яратам. Чөнки мин хәрәкәт белән шөгыльләнәм, биим күбрәк итеп, шуңа күрә фонограммага күбрәк итеп җырлыйм.
Берничә ел элек син моны яшерсәң, быел инде ничектер син шундый бөтенләрне чыгарып сөйләргә әзер. Сөйлим, чөнки нәрсә турында хәзер күп кеше бөтенләй берне аңлый. Нәрсә турында да сыр итеп утырырга хәзер күп кеше бөтенләй берне аңлый. Шуңа күрә фонограммада кем ничек җырлый. Менә Апипа шоу үтте безнең, әйме? Уникста үтте. Әйтергә, менә кем булды концертта, кем безнең концертларыбызга йөрәячәк, әйме? Кем мине белә, алар белә ничек мин җырлыйм. Мин әйбәт җырлыйм. Мин әйбәт җырлыйм, операда, классикада җырлыйм, халык җырларында җырлыйм, баянга да җырлыйм, бөтен берне җырлыйм. Фонограммада күп җырлыйм. Тышта күп җырлыйм, анда-монда, чөнки мин бер көндә 6-7 урыннарда җырлыйм. Банкетларда йөрим, әйме? Мин бик күп банкетларда анда-монда йөрим. Бер көндә дә мин 6-7 урынна өлгерәм. Анда инде фонограммада кирәк, үземдә җырлыйм, фонограммада кирәк төрле хәлләрдә. Шуңа күрә Менә тотылганың бармы фонограмма менә? Анда сикерде ди музыка. Яисә микрофон хәлләр булганы, сикерде, бәлки безнең диджейларыбыз алар профессионаллар, алар сүндерә. Булды хәлләр, мин бер концертта төштем. Әйме? Проигрышта. Ну, мин бит артист, мин бит инде актер, әйтәләр бит. Мин матур итеп яттым, һәм инде матур итеп җырны бетердем. Менә шундый хәлләр булды. Чынлап та. Аңлашылды. Димәк, әзрәк спалился. Спалился, было дело, не скажу. То есть, менә әйтергә була, менә шундый хәл булганы, һәм инде күп артистларда да шундый хәл булганы. И мин күрдем. Менерне барысы да яратачак. Татмус ТВ телеканалында син инде 2 сезон сине күргәнебез юк. Ләкин дә бу синең өчен яңа тәҗрибә иде. Син үзеңне алып бару өлкәсендә сынап карадың. Ошадымы? Сагынасыңмы? Ничек сөйләп җибәрәләр? Миңа бик ошады. Менә без инде анда бик күп әйберләр ясадык, әйме? Яшьлек тавышы тапшыруы. Мин бик шатмын. Бик зур рәхмәт яшьлек тавышына, бик зур рәхмәт TMTV каналына, бик зур рәхмәт Тимурга, Лилиягә, Кадыровага, сиңа да мин рәхмәт, Илдарга бик зур рәхмәт, менә бөтен коллективка бик зур рәхмәт, чөнки мин матурган итеп татарча сөйләшергә өйрәндем. Без көн сайын бер атнаганда 2-3 чыгыш, әйме, төшерәбез. Сезгә бик зур рәхмәт. Бер генә сорау бирәсем килә. Синең өчен бәхет нәрсә икән ул? Минем өчен бәхет. Әти, әни исән булсыннар. Туганнарым, дусларым һәм бөтен кешеләр шул дөньяда исән булсыннар. Һәм инде бәхет ул. Менә бәхет ул нәрсә ул? Бәхет ул. Иртән тордың, күзләрең ачыла. Син бөтен берне ишетәсең. Кулакларың эшли, аякларың эшли, йөрәгең эшли. Һәм инде әти, әни, туганнарым, дусларым һәм бөтен дөнья тыныч булсын дип уйлыйм, менә шул бәхет. Дамир, рәхмәт сиңа бирдем. Менә син ул бәхет. Менә монда күрештек синең белән. Менә шундый күңелле аралашу белән бездә бүген кунакта Мөнир Рахмаев иде. Һәм инде без саубуллашабыз. Рәхмәт килгәнеңә. Пока-пока, киләсе очрашуларга кадәр. Бик зур рәхмәт. Бик күп яңалыклар җыелган кебек иде. Хәзер инде саубуллашыр вакытта җиткән. Киләсе атнага татар эстрадасы нинди сюрпризлар булдырыр анысын икенче атнага белербез. Әлегә миннән сезгә сюрприз. Казан шәһәренең Чистопольская 79 адресы буенча урнашкан йортта мин Дива шоурумын ачтым. Бүгенге образым нәкъ әлеге кибеттән. Сезне сыйфатлы киемнәр, аксессуарлар көтә. Мөрәҗәгать итегез. Мин Динә Валиева сезнең белән саубуллашам. Пока.
стильной женской одежды «Дива» ждет вас. Готовые образы и сумочки из Италии по низким ценам. Чистопольская, 79/31. Инстаграм Дива Казан РТ. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.